Акбарс домнан Казандағы фатирларға ипотека 3,9%-тан баштап. Һәр кем өчен һәм бүтін чырғада. М12 трассын төзүчүләр таң алты белән эшкә кирешә. Йөк машинасында йөрүче Искәндәр Хәйруллин юлның нык булашагына шикләнми. Беренче катлам туфрак һәм акбур белән катнаштырыла, аннары вакташ белән янәдән туфрак өстәлә. Бу яңа технология дип инде именно аскы катламнарыннан ук уже стабилизировать итеп, грунтны укреплять итеп, килкилү ул бик тә әйбәт инде. Бүген Татарстанда кулланыла торган яңа технология белән Россиянең төрле төбәкләреннән килгән 62 белгеч танышты. Яңа юл 3 тапкырга арзанрак төшә, күпкә тизрәк тә салына. Технология. Бездә әлегә мондый технологияләр кулланылмый. Хәзер Татарстан тәҗрибәсен өйрәнәбез. Үзебезгә кайтып 5 чакрым юлына заманча итеп салырга уйлыйбыз. Узак кына семинар булды көннең буе. Анда бик күп информация алдык. Теоретически частен бик әйбәт сөйләделәр. Техника турында да, грунтосмесительләр, стабилизация турында. Күрше Башкортстан Республикасында да яңа технология белән эшлиләр. Иң мөһиме ул икътисади яктан отышлы ди Динар Вәлиев. Иң беренче булып Стәрлетамак районында юлны шулай салалар. Бу ресайклер технологиясын без 3 ел элек ныклап эшләй башладык инде технология белән. Башладык иң беренче Уфа объектларыннан проблемны урамнардан инде. Балама основаниялы. Технологияның плюслары бик күп. Экономика гынанда негізі нық бола, шунан елында да тегізілі, профильні шығара. Хазір М12 трассының 7-ші этабында іш бара бүтубен Новгород білен Татарстанды тұташтырушы ел. Тез ерішлі елда сағатына 130 шақырым тезлік білен харекет итіп болашақ. Серьезно разгрузит федеральную трассу М7. Йоңа ел ошылғаш М7 хам М5 трассаларында автомобиллер ташқыны кемейешек. Бұ ел Екатеринбургқа қадар ұзынайтылы. Берден ауыр ек машиналар да көбі тәрге тиеш. М12 трассысы 4 паласалы, хар яққада 2 шар юлы болашақ. Оның кеңілігі 4 метрға яқын. Мәскәүдән Казанга нәкъ шушы юллардан тиздән 6 сәгать ичендә кайтып җитеп булачак. Ә юлларга килгәндә кимендә алар 20 ел хезмәт итәргә тиеш белгечләр әйтүенчә, бу сан 25 елга кадәр дә булырга мөмкин. Кайбыш районыннан Руслан Хусынов, Ленар Хуҗи Әхмәтов, Яңа Гасыр каналы.